Саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар, замандаштар. Бүген һезнең игътибарыгызга Байман исемле телевизион тапшыру тәкъдим ителә. Матур яңрашлы Байман һүзе бәхәссез бай тамырынан яһалган. Бик борынгы һүз бул. Безнең ата-бабалар уга тәрән мәгънә һалган. Искә төшерәйек, Урал батыр үлемһезлек эзләп Яншишмәгә юлланганда, уга 1000 яшәр акһакал осрый һәм булай ди. Кешеләрем елмайып, йөрәктәре шатланып, рәхәт хулыш алыр ди, ердә Байман корыр ди. Елмаю, шатлык, рәхәтлек. Аңлашыла, Байман иң элек күңел торышының күрһәткесе. Ул тормыштан ям һәм тәм табып, ян тыныслыгына ирешеп, канәгатьлек белән яшәүне аңлата. Кылган эштәре башкаларды ла куандырһа, кем генә булмаһын, үзен бәхетле һанай, Байманда тоя. Үткән тарихыбызда ла, бүгенге яшәешебездә лә халкыбызга фидакар хезмәт иткән ундай асыл заттарыбыз бихисап. Бүгенге тапшыруда мәгърифәтсезлек эшмәкәрлектәре менән батша заманында ук барлык Рәсәй тарафтарыннан алган башкорт мөдәрисләре хакында һүз алып бармаксыбыз. Стәрлебаш мәдрәсәһендә улар һипкән гыйлем нуры бүгенге көндә лә кешеләрнең күңелләрен йылыта, шатлык менән сорнай. Стәрлебаш авылына Тәлтем Юрматов волысы Илсектимер түбәһенең асаба һәм ерһез калган башкортлары нигез алган. 18нче буат урталарына авыл күп милләтлегә әйләнә. Килешүләр буенча Ясачный дип 1751 елдан Сәгыйть бистәһеннән Торгов итеп йөртелгән татарлар күсеп килә. 1809 елдан икенче Мишәр кантоныннан мишәрләр күсәрелә. Стәрлебаш мәдрәсәһенең туган нәселгә, туганнарга ла мин ялмышы булуын асыкладым. Бу минем өчен үзе бер асыш булды. Бер вакытта хәзерге гыйльми китапханабызда Зәки Валиев исемендәге кулъязмалар фонды белән тарашып утырган вакытта Стәрлебаш мәдрәсәһеннән ингән бер дәфтәрне табып алдым. Шул дәфтәрне укый башлаганым минең өченче буын картатайым Фәйзулла дигән картатайым була инде ул. Стәрлебаш мәдрәсәһендә укыганлыгы шунда язган бер дәфтәре килеп сыкты. Бу минем өчен үзенең язган шәкерт вакытында язган дәфтәре килеп сыкты. Үзенең фамилиясын язган, исемнәрен язган. Шул минем өчен зур яңалык булды. Мин ишеткәнем бар инде, менә безнең үтәгәннән дә Стәрлебашта укыган кешеләр булган дигән. Шулай итеп үзем өчен дә бер асыш яһадым, әлбәттә. Онан Стәрлебаш археографик экспедиция вакытында йөргәндә Стәрлебашта без махсус булдык бит инде. Анда без мәчеттә хакланган бераз кулъязмаларны алдык. Стәрлебаш мәдрәсәһендә 1712 елларда Мөнасип мулла, 1720 елдан Хөсәен мулла булганлыгы мәгълүм. Улар хакында бүтән мәгълүмат юк. 12нче буат адагында мөдәрислек кыртанып башкорты Гадилша хәзрәт кулына күсә. Гадилша туган сук уның атаһы Габдулла Бугдани 1704-1711 еллардагы ихтилалдан һуң бүре өйәденнән Стәрле тарафтарына бүре кадган авылына күскән була. Гадилша хәзрәт хакында атаклы галимыбыз Ризаетдин Фәхретдинов бик кызыклы мәгълүматлар язып калдырган. Зур гыйлем ияһе, шаулатып вагаздар әйтүче һүз остаһы булган ул. Гаиләһе бик ишле тотыш авыл. Һәр бире айрым хуҗалыкта яшәгән 3 остабикәһеннән ямгыһы 37 балаһы туган. 18 улы, 17 кызы. Гадилша хәзрәттең нәселе Стәрлебаш мәдрәсәһендә генә түгел, башкорт тарихында ла үз эзен калдыра. Шуларның бернисәүһенә бераз диккать итәйек. Гадилша хәзрәт мәдрәсәне үз улы Дәүләтшәгә тапшырырга уйлай, тик уныһы Бохаранан укып кайткас,
Казан яктарына тәгаенләнә һәм 2 тиҫтә елдан һуң гына тауган яктарга кайтып кул кәсебем менән көн үткәр һәм инетеп, икенче Башкорт кантонындагы Түбәнге Себенле авылындагы мәдрәсәлә төпләнә. Бик яшь Стәрле башка Нигъматулла хәзрәт эргәһенә килеп йөри. Дәүләтшаның улы Габдулла да атаһы юлынан китеп, башта указлы имам, шуннан ахун дәрәҗәләренә ирешә. Хәрби хезмәткә алынып, Хиуа походында катнашуының һуңында беренче Башкорт кантонына кантон башлыгы итеп тәгаенләнә. 1854 елда барлык башкорт гаскәрләре исеменнән Батша Александр II тәхеткә утыру сараларында катнаша. Хезмәттәре өчен медаль подполковник чины ала. Безнеңсә Руф Гаврилович Игнатьевты мәшһүр тарихчыны Салават Юлаев хакында материаллар белән тәэмин итүселә, уның шигырьләре белән таныштырыусыла тап шул Габдулла кантон булырга тиеш. Салаваттың 7 шигырь өлгеһен руссага мәрхүм Габдулла Дәүләтшин 1867 елда тәрҗемә итте дип хезмәтендә Руф Игнатьев үзе теркәп куйган. Шул аркылы гына улар безнең көндәргә килеп җиткән. Габдулла Дәүләтшинның улы Габделгазиз карьера яһәтеннән атаһын күпкә уздырып ебәрә. Байтак елдар элек миңа Ленинградтагы Көнсыгышты өйрәнү институтының фондында Дәүләтшинның шәхси архивы белән танышырга насип булгайны. Ул батша армиясының баш штабы эргәһендә оештырылган Көнсыгыш телдәр буенча офицерлар әзерләүче курсларында белем алган. Гарәп, фарсы, төрек телләреннән тыш башка инглиз, француз, немец телләрен камил өйрәнгән. Һуңында яхшы белгес буларак баш штабта эшкә калдырыла. Хәрби тәрҗемәсеннән Азият бүлеге начальнигы баш штабтың төп делопроизводителенә тиклем үсә. Генерал-майор дәрәҗәһен ала, бернисә орден белән бүләкләнә. Туган йөрдәреннән узакка аерылып яшәһә лә, генерал Дәүләтшин дә атаһы Габдулла тәрбияләгән патриотик хисләр һүнмәгән. Петроградка барганында генералдың өйендә кунак булып, уның фикердәш икәнлегенә куанган Зәки Вәлиди дә буны үз хатирәләрендә раслай. 1917 елның көзендә генерал яңа төзелгән Башкорт хөкүмәтенә карауын һарайда кайтарып бирүдә зур тырышлыклар күрсәтә. 1919 елның ноябрендә Әхмәт Зәки Вәлидигә язган хатының караламаһыннан мин түбәндәге юлларны күчереп алгайным. Күп елдар инде миңа башкорт гаскәрләре хакында тарихи очерк язу теләге тәнгә бирмәй. Нигездә архив материалдары һәм әдәби сыганактар кулланып, ошо эш менән хәзер 7 шөгыльләнер инем. Башкортстан эшләрендә әүдем катнашу мөмкинлегенә ия булмаганлыктан, бәлки ошо юл менән булһа ла, туган халкыма файда килтерергә һәм атайымның васыятын үтәргә ине. Киләсәктә хәл-әхвәлдә ничек булып китһә лә, үз халкымның якын үткәнен белү һәм тарихи өлгеләрдән хабак алу файдага буласак. Әйтергә кәрәк, Стәрле баштар Габделгазиз Дәүләтшинне үзенеке дип исәпләгән. Шул ук архивта Стәрле баш мәдрәсә исеменнән уга 1913 елда Мөхәммәд Шакир Тукаевтар тапшырган котлау адреслы хаклана. Был аңлашыла, чөнки генералдың бер туган апаһы Габдулла кантон кызы Файза Мөхәммәд Харис хәзрәттең никахлы хатыны, әлеге Мөхәммәд Шакир Тукаевтың әсәһе. Именно Давлетшин, он же ведь башкирин, вот он выделил очень большую сумму строить в Санкт-Петербурге мечеть, вот эту знаменитую, где сейчас вот она, там иностранные граждане же туда, мусульмане едут это, как бы молиться. Вот эта знаменитая мечеть построена на пожертвование Давлетшина, еще его друга Бухарского эмира. Очень большую сумму выделил Давлетшин. Вот. Тукаев тоже как дворянин был приглашен, и тоже, видимо, они там вместе участвовали. Получается, что как бы башкиры очень большой вклад внесли в российскую именно вот религиозную как раз эту культуру, очень большую. Потому что они действительно были и филологами, и знали столько языков, а тяжелейшие фарси свободно владели. А западные вот эти французские, английские, все это они писали на этом языке, даже труды. Габделгазиз генералдың кемдән өлгө алганын асыклап баш ватаһы түгел. Атаһы Габдулла кантон Ырымбурдагы Каран һарайды төзүгә шәхсән 30 мең акча индерә.
Генералдың бабаһы, әсәһе Мәхбүб Ямалдың бер туган ағаһы, сығышы буенча Бөгелмә өйәдә Габдрахман авылының башкорты Тархан Габдәсәләм Габдрахманов 1825 елда Ырымбур диния назаратына батша тарафынан мөфти итеп тәгаенләнгәндә, хәзерге Тукай урамындагы назарат биналарын халдыра башлай. Әйткәндәй, Габдәсәләм мөфтинең бер туган кустыһы Габделмин Стәрлебашта яшәгән, шуңа да улы бик еш мәдрәсәгә Тукаевтарга килеп йөрегән. Гадилша хәҙрәт, халыҡта һаҡланып ҡалған хәтирәләр буйынса, Хөсәйен хәҙрәттән ҡалған биҙәкле мөнбәр таяғын үҙ ҡулы менән иң ғилемле шәкертенә, буласаҡ ҡоҙаһына Ниғмәтулла Биктимер улына тотторған һәм мәҙрәсәһенең артабанғы яҙмышын уға тапшырған. Шулай итеп, Биктимеров Туҡаевтар 1812 йылдан алып Стәрлебаш мәҙрәсәһен тотҡандар. Уларҙың сығыштары ҡайҙан һуң, ҡайҙан күскәндәр? Был хаҡта татар ғалимы Шәһәбетдин Мәржәни яҙып ҡалдырған. Улар Ҡазан яҡтарынан, Малмыш төбәгенән, Салауыш ҡаръяһынан күскән һәм үҙҙәренең милли сығышына ярашлы башҡорт тип теркәлгән. Ысынлап та Туҡаевтар бәйләр ырыуы башҡорттары. Бәйләр ырыуы ерҙәре Нуғай һәм Себер даруғаларына ҡараған Төньяк-Көнбайыш башҡорт ырыуҙарының ерҙәре менән бергә батша указы буйынса 1775 йылда административ яҡтан Ҡазан өйәҙенә ҡушыла. 16-19 быуаттарҙа бәйләр ырыуы эсендә Сураш, Һалағыш түбәһенә ҡараған 13 ауылда 284 йорт булып, уларҙа 1984 кеше, шуларҙан 173 йортта 1251 башҡорт, 103 йортта 688 типтәр һәм нибары 8 йортта 45 татар йәшәгән. Һалағыш ауылы Һалағыш түбәһе башҡорттарының үҙәк ауылы. Туҡаевтарҙың Стәрлебашҡа күсеүҙәре Башҡортостанда 1798 йылда кантонлыҡ идараһы индерелеп, башҡорттарҙы мәжбүри ғәскәри хәлгә күсереү менән бәйле булыуы бик тә ихтимал. 1834 йылға 8 ревизияла Стәрлебаштағы ерле башҡорт ғаиләләре барлығы 167 ир, 177 ҡатын-ҡыҙ айырым иҫәпкә алынып, Биктимер Туҡаевтың улдары Сиражетдин Заурят Харунжи, Ғисматулла Заурят Исаул, Ғөбәйдулланың улы Фәхреддин Заурят Сотник чинына күрһәтелгән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы Мөхәммәт Шакир Туҡаевтың Стәрлебаш тупрағына килеп төпләнеүҙәренә 100 йылдан ашу ваҡыт үткәс яҙылған тарихи Стәрлебаш китабында Стәрлебаш халҡы татар тип баҫылыуы һаман күпмелер буталсыҡ тыуҙыра. Быны асыҡлау өсөн иң элек авторҙың үҙ шәхесенә иғтибарҙы йүнәлтәйек. Мөхәммәт Шакирҙың Дума депутаты булараҡ үҙе тултырған һәм батшалыҡ органдары тарафынан ҡат-ҡат тикшерелгән документтарында уның милләте башҡорт тип асыҡ күрһәтелгән. Архив мәғлүмәттәре хәҙер интернетҡа Дәүләт Думаһы сайтына сығарылған. Уның әлеге көндә Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе бүләсәре Ләйлә ханым Солтанова ла ошоно раҫлай. Вы знаете, я вот бабушке задавала вопрос, она мне сказала, без башкортбыз. Вот это я никогда не забуду. Вот кымбыз, вот, и она сказала, без башкорт. Я тогда еще маленькая была. Вот, это я вот так вот запомнила. Вот, а когда я стала вот сейчас изучать Шажаре, все точно оказалось, даже похоже мороз, башкортлар. Хәйер, дин юлындағы заттар өсөн этник сығыштың әллә ни әһәмиәте дә булмағандар, сөнки улар дөйөм мосолманлык берлегенән сығып, фекер йөрөткән, эш иткән. Мәдрәсәгә кем килмәһен, бында уларҙы яҡты йөҙ, асыҡ күңел, ҙур ихласлыҡ менән ҡабул иткәндәр. 19-нсы быуат урталарында мәдрәсә ҙур популярлыҡ ҡаҙана. Туҡаевтарның итенәсис эшләгәндә, мында 70 хәлфә була. Стәрлебаш үзендә 20 мәдрәсә, 70 хәлфә. Олар 24 елны барсы да юҡҡа сығалар. Барда эшләнгәнләр ваҡыф буйынса җәмәғәт ярҙамында ҡоролған өйләр, бөтөн мына шушы әлеге мындағы хәҙер мына клуб, шунан мына здание, безнең райсовет зданиесы, и мына буяҡ зданиелар барсы да булар шәкертләрен, суханалар, анда аларның мунчалары, неләре, ашханалары, ана шулар инде безнең нидә, тарихи нидә язылған 20 мәдрәсә дип. Менә шунда инде авыллардан, тирә-яҡ үзәкләрҙән, Ҡазақстан яҡларына, Оренбург яғынан килеп, Стәрлебаш халҡы, Стәрлебашта ул ваҡытта 2000 примерно население, ҡайбер йылларны
Кыш көнне шәкертләр монда 900 кеше җыялалар. Нисек хайган икән һуң артык зур булмаган авылга шунса шәкерт? Дум архивындагы документларда күрһәтелгәнсә, Мөхәммәд Шакир 359 десятина, ягъни 520 гектар ердән хуҗаһы һәм мәдрәсә лә шунда урнашкан була. Тукаевтарның биләмәләре Стәрлебаш авылыннан айырым елганың икенче ягында була. 1816 елгы 7 ревизияла Тукаевтар яшәгән як 7 Башкорт кантоны составына исәпкә алынган һәм 35 хуҗалыкта 207 башкорт теркәлгән. Элек авылдар елганың бер ягында гына урнашкан булган. Менә Шакир Тукаев Беләккә йорт салгандан соң иң беренче күпер эшләткән. Менә бая күреп үткән күпер, ул Шакир Тукаевлар эшләткән күпер. Чөнки Беләккә сыгып йөрер өчен елга яз көне ташкан вакытта күпер кирәк булган бит инде. Авыл халкының өйләре в основном елганың тиягында булган ул. Беләккә ул в основном менә шул Шакир Тукаевлар үзләштергәннәр башта яңадан беренче клуб үскәннәр инде. Беләккә әле менә зур өйләр бар, аларның берлә булмаган. Монда шуларга булган. Ана шул тау башыннан агач торбалар белән һузып һау төшергәннәр, водопровод ясаганнар, һәм шунда фонтаннар ясап, бик матур итеп яшәү урыны булган инде. Мөхәммәд Шакир Тукаев китабында телгә алынган тарихи Стәрлебаш авылы һә 9 кантон территориясына ингән. Бұл бүленеш 1925 елда Стәрлебаш село статусын алганга тиклем хакланган. 1849 елда махсус проект буенча Тукаевтар үз исәбенә елга аша 2 якты тоташтырусы күпер төзетә. Ул әле лә хезмәт итә. Таштан салынган, көймәләнеп эшләнгән менә шулай, көймәләнеп эшләнгән нине, күперне эшләткән Тукаев Харис, Мөхәммәд Харис салынган күпер. Стәрлебаш мәдәрисләренең буыны Нигъмәтулла, Харис, Харрас һәм уларның балалары белемнәрен Бохарала дәвам итеп, суфыйсылыктың Нәкшбәндия тарикатын үзләштереп, үзләре шуны өйрәтергә шәйхлек танытмаһын алган заттар. Нәкшбәндиянең төп асылы дингә инанып намыслы яшәү, акыл һәм тәҗрибә менән әдәмсә гомер һөрү, тән һәм ян сафлыгына ирешү. Тукаевтарда кул көсе менән мал табып, тапканын мохтаждар белән бүлешеп, тыныс һәм бердәм көн итү, җәмгыятькә намыслы хезмәт итү идеяһын алга куеп яшәгән. Ошо территориялар инфраструктура булган. Олар шунда яшәгәннәр, кунакханалары булган, һаухана, кибеттәр һәм башка бөтә инфраструктура монда җитәрлек булган. Шуның өчен Казак далаларына килгән бай балалары укырга килгән. Алар үзләре менән көтү мал алып килгәннәр, куй китергәннәр дип сөйләйләр инде. Һәм шунда яшәгәннәр. Аларга даже безнең ошо авылдан ярлырак кешеләр ялсы булып ялланып, аларга хезмәт иткәннәр. Тегеләр белем алган, булар тоже акча эшләгән. Урамнарга таш салынган булган, бер ирдә пысрак булмаган, таза ирдә генә таза итеп мәчеткә барганнар, таза итеп йөреп кайтканнар. Монда гел һәр вакытта шундый матур тазалык, тәртип булган, баксалар булган, һау фонтаннары булган әйтеп иттеләр бит инде. Яңы биналар һалдырту, урамдарга таш түшәтү, сәскә фонталдар менән бизәтү, емеш баксалары үстерү, таудан аккан шишмәләрдән турбалар аша һыу килтертү, мул итеп иген сәсү, мал үрсетү. Тукаевтарның барлык эшмәкәрлеге лә кешегә байман тудыруга юнәлтелгән. Мөхәммәд Харис Тукаев мәдрәсәне зурайтудан тыш, авыл өсендә күп эштәр башкара. Дәвахана һәм хәйрселәр өчен фәкыйрхана һалдыра. Уларды үз исәбенә тота. Авыр елдарда астарга игенләтә, онлата, йөзәр бот ашлык тараткан мәгълүм. Сәясәткә лә ылыктырыла бул мәшһүр зат. Казактар менән уңышлы дипломатия өчен Тархандар катламына күсерелә. Уның заманында мәдрәсә башкортлар өчен зур мәдәни, хатта сәяси үҙәккә әүрелә. Бунан кантон башлыктары, укымышлылар, мөфтиҙәр, шәйхтәр өҙөлмәй. Йыш ҡына улар ҡатнашлығында Бухаралагы кеүек асыҡ диспуттар, фекер алыштырыуҙар ойошторола. Мәдрәсәлә дин предметтарынан тыш география, тарих, ысул, тәрбиә, табиплык ғилеме, астрономия, хисап, хоҡуҡ кеүек фәндәрҙән мәғлүмәттәр бирелә.
Мәҗбүри өйрәнелгән төрки, гарәп, фарсы телләреннән тыш рус телен укытуда индерелә. Рус телендәге газет-журналларда алдыра башлайдар. Артабанда был традиция Харистың уллары тарафынан уңышлы дәвам иттерелә. Башкаланан гына түгел, хатта губерна үзәкләреннән алыth бер төпкелдә сәскәләргә күмелеп, гыйлем алуга барлык шартлар тудырылган уку йорты булһынса. Дәресханалар, ашхана, кунакхана, һыухана, мусафирхана, магазин, ике мунса һәм башка академик Бартольдты айырыуса китапхананың байлыгы, һирәк кулъязмаларның булуы гаҗәпкә калдыра. Китаптарның күбеһе исрафланган әлбәттә. Безнең көндәргә тиклем килеп җиткәннәре төрле фондтарга һибелгән. Бер өлеше Стәрлебаш музеенда. Бұл кулъязма 1805 елда язылган. Һәм оның язучысы безгә мәдәният тарихыбызда билдәле Мулла Хөснетдин Шәмсетдин улы Балыклы. Һәм шул Мулланың китабы вакытында Нигъмәтулла Биктимер улының улы Мөхәммәд Харис ул вакытта ул Дамулла булган, шуның кулына күскән, ул үзенең кулы белән язып калган. Бер коллекция Рәсәй Фәннәр академияның Өфе фәнни үзәге Тарих, тел һәм әдәбият институтында һаклана. Фән өчен әһәмиятле берничә китапты күрһәтеп киткем килә. Бұл китаптың хуҗаһы Мөхәммәд Харис икәнлеге язылып куелган. Димәк, без беләбез, Мөхәммәд Харис ул мәдрәсәнең мөдәррисе. Йөкмәткәһләр бик кызык, без телчеләр, гомумән телне нык өйрәнгәннәр дип һөйләбез бит. Менә бу Мөхәммәд Харистың китабы, ул үзенең кулына язгандыр дип уйлыйм. Ул гарәп теленең аңлатмалы хүзлеге. Һәм буның эргәһендә фарсыса комментарийлар, глоссарийлар бар. Бұл бик кыйбатлы сыганак һәм телчеләр әлбәттә буны яхшылап өйрәнер дип уйлыйм. Шулай менә икенче бер китапты шулай бул нөсхә күрһәтергә итәм. Бұл Мөхәммәд Харистың улы Мулла Хәбибулла бин Мөхәммәд Харис дип язылып калган бул битенә. Һәм бұл инде хәдис китабы. Айдабулов тугандар аша килеп ингән коллекцияның йөкмәтке. Әлбәттә, бұл укытучыларның Стәрлебаш мәдрәсәһенең мөдәррисләренең үзләренең шәхси китаплары. Улар матур дәресләр алып баргандар, вагазлар укыганнар һәм күп яктан килгән шәкертләргә ошо китапларны улар үзләренә әсбаб итеп тотып, ул үзләренең кулланмалары. Һәм бұл укытучылар коллекцияһы. 1913 елда Стәрлебаш мәдрәсәһенә академик Бартольдтың махсус тукталуы хакында атаклы устазын озатып йөргән Әхмәт Зәки Вәлиди Вакыт газетында язып калдырган. Стәрлебаш Рәсәй Европаһындагы мусулман фәненең иң төп үзәкләренең береһе академик Бартольд. Стәрлебаш мөдәррисләренең бу аттан ашу данлы эшмәкәрлектәрен бер тапшыруда гына һөйләп бетерлек түгел. Уларның язмышлары хакында киләһе тапшыруда һөйләшербез әле. Ә хәзергә осрашканга тиклем хушыгыз.